Исәннәрмесез? Мин гел авылга кайтканда сезнең концертлар туры килә. Мин Дубайдан 3 көнгә кайттым, Айдар абый, сен ышанасызмы? Niye sen Dubai'da bula kopkara түгелсің hatta Dubai'dan kaytmış? Эшлибез бит, эшлибез. İşte mi? Эштә эшлибез. Наконец-то Айдар, конечно, әйткәнегез, кашан килер икән, вот килде. Монда әзрәк кенә матур итеп кенә шо концерт куяр. И беренчедән ул безнең бит депутатыбыз. Безнең планнарны бергәләп эшләргә ярдәм итте. Киләчәк планнар күп. Һәрбер менә кемнең выбор вакытында выборга хәтләр биргән вопросларын кандидатып, все-таки бергәләп эшлибез. Инде мондай әйтәләр килмәс дип, менә килде, значит, карыйбыз хәзер концертны карыйк, бергә матур итеп. Инде аңа киләчәктә иҗади уңышлар теләп, матур итеп, киләчәктә дә халкыбызны куандырып яшәсен, эшләсен дип. Sen boyunda üsken dallarına Ağaç işlerine Bin işlerine Başa gide almamalarına Gitsen doğan yakta Şiddet bağı tapma Yaşarın gül canlı dilgerler Хәзер Айдар абый чыга. Айдар абый, хәзер менә шундый блогерлар заманы китте. Бөтенесе интернетта, Инстаграмда, ВКонтактеда утыралар. Айдар студия дигән аккаунт бар Инстаграмда. 20 мең кеше языла, ләкин аны сез алып бармыйсыз. Ничек шулай килеп чыкты? Ни өчен менә сез заман технологияларын әле куллана башламадыгыз? Ой, йөзе бик актив куллана, кызларыгыз бик актив куллана. Мәсәлән, смартфонны алдыгыз, фотога төшердегез, бик гади. Шулай да инде. Мин әзрәк искерәк формация кешесе микән инде. Һаман да дөньядан бөтенләй артта калган кеше дип әйтә алмыйм үземне. Каршы дип тә әйтә алмыйм шушы технологияларга. Бай барасың каршылар. Дөнья үзгәрә. Дөньяны син кирегә бара алмыйсың. Ну шулай да мин каршы шуңа һаман да күпләр барыбер ныграк кирип китәләр шулай хәтер. Теге телефонның шушы аккаунтларын тыяганда яши башлар. Бу якта түгел, реаль тормышта түгел, шул мине бераз борчуга сала һәм шул мине бераз әзрәк итәрәдер дип тә уйлыйм. Мин дә куркам, менә хәзер үземнең тормышымны менә шул телефон эченә кирип китәрмен. Менә мин шунда, менә мин монда, мин шунда китеп барам, мин шуны ашыйм. Мин шунда шул кеше белән дип яши башласам, реаль тормыштан читләшә башларсың кебек. Аның бит әле тагын бер ягы бар, ул беренчедән пиар өчен. Мәсәлән, интернетка яздым, бөтен кеше белә һәм икенчедән ул телебезне саклау мәсьәләсе. Тагын да шуңа барып кайтсак, теге дөнья күләм форматта телне саклап калу, татар телебезне ничек тә үстерү, заманча технологияларга кирип китү. Мин аңлыйм ансын. Миңа әйтүчләр дә бар. Бу пиар өчен кирәк, бу синең үзеңә кирәк, бу реклама өчен зур йонтыш, рекламага зур йонтыш һәм сезнең эшегезгә бу оңай йогынты ясар дип әйтүчләрне дә беләм. Шулай да, әгәр дә тел мәсьәләсендә ул ниндидер роль уйный икән, мин моңа шатланам. Ул шулай булсын. Татар блогерлар үссен. Үссен, сүздә үссен. Әгәр дә шул юнәлештә без телебезне саклауда ниндидер роль уйный алабыз икән, моны ничектер алга үстерергә, алга барырга кирәк. Шулай. Мин инде сездән артырак булсам, мин гафу итегез. Сез керәсезме Инстаграмга? Принципиаль рәвештә кермим. Принципиаль рәвештә кермим. Менә шулай. Аккаунт барлыкка китерделәр, ансында минем рөхсәт сорап, аны мин алып бармыйм, шулай да миннән информация каябыт алалар инде. Ничектер читтәнме, үземнән дик инде. Бәлки менеджер дип әйтик. Бәлки менә бу минем никәдә барып беләгер микән ул ничекме? Бу әлбәттә барып беләгер. Хәзер бит интернет заманы бөтен дөнья буйлап тарала. Бай барасың. Айдар абый, рәхмәт бик зур концерт өчен. Сезне шулай Дүсәндә, Дубайда, кайда булса да Алла бирсә күршегә язсын. Дүсәндә, Дубайда булган яңгырый. Хәрефләре. Минем 18 елның беренче концерты һәм ул гади гына бер ерак авылдан башланды. Мин шуңа шатланам, шуңа горур.
hayırlı saatte olsun, Peygamber'in familiyden cevana bırak etsin. Hem izge iş bilen başladık. İndir motor izge konsept bilen. Bütün tamaşaçılarla birge. Şuna göre in motor konsertler olda bitip dursun. Bugünge hayırlı saat. Hayırlı saatler. Sağ olasın. İskencilday ömürde bir yer şuna Vatanından yürek sevgili duyma Yaşıyız elle tamarına Gidekünle gidekünle dillere gider Yaşır işe Gitsin günler bir işe yürek Yürek yaşlara girer Gitsin günler bir işe yürek Yürek yaşlara girer